Сәхнәгә шақырабыз. Отряскина Эвелинаны, Якупова Элинаны, Хабибулина Златаны, Савина Сәйдәне, һәм Николашина Дарьяны. Котлыйбыз сезне, кызлар. Сез әфәрин. Котлыйбыз сезне, әфәрин. Беренче урын, кызлар, сезнеке. Һәм инде шулай ук сезгә кубок тапшырыла. Әфәрин, котлыйбыз сезне, һәм әйдәгез күмәк фото да ясап килик, әз генә карыйга, зур рәхмәт. Әйдәгез алкышлыйк, аланнар. Зур рәхмәт сезгә, зур рәхмәт Елизавета апа. Һәм инде 13-нче халыкара яшьләр уку-укыту сәләт форумында үткәрелгән тотрыклы үсеш максатлары буенча үткәрелгән уен бүләкләү тантанасы тәмам. Җиңүчеләрне котлыйбыз. Әйдәгез тагын бер алкышлыйк. Һәм инде шуның белән туктап тормый, киләсе тантанага күчик. Һәм инде сәләтлеләр һәм сәләт кунаклары. 13-нче халыкара яшьләр уку-укыту сәләт форумында үткәрелгән хорлар ярышы бүләкләү тантанасын башлап җибәрәбез. Һәм инде безнең тантананы филология җитәкчесе Диләрә апа Якубова үткәрә. Әйдәгез аны каршы алыйк. Һәм инде дуслар, безнең бер кубок. Димәк, хорлар ярышында җиңү яулаган сәләт Рухият аланы. Котлыйбыз сезне, кубок алдына чыгыз. Кубок сезнеке сәләт Рухият аланы. Котлыйбыз сезне. Сезгә кубок һәм бик тәмле торт тапшырыла. Котлыйбыз сезне, сәләт Рухият аланы. Мында дусларыңны тап, бу җәйге трекне беркем туймый тыңлап, кабатлыйбыз, хоплыйга бас, кот-кот, син басмасаң, мин басам. Зур рәхмәт Диләрә апа, зур рәхмәт сәләт Рухият аланы, котлыйбыз. Һәм шуның белән 13-нче халыкара яшьләр уку-укыту сәләт форумында үткәрелгән хорлар ярышы бүләкләү тантанасы тәмам. Тагын бер сәләт Рухият аланы котлыйбыз. Әйдәгез алкышлыйк. Һәм инде дуслар, әйдәгез алга таба күчик. Сәләтлеләр һәм сәләт кунаклары. 13-нче халыкара яшьләр уку-укыту сәләт форумында үткәрелгән аланнар презентациясын бүләкләү тантанасын башлап җибәрәбез. Бүләкләү тантанасын сәләт яшьләр үзәге директоры, штаб җитәкчесе Айгөл апа Габдрахманова үткәрә. Айгөл апа, зур сәламнар. Аланнар, сез нәтиҗәләрне белергә әзерме? Алайса, күчәбез беренче номинацияга. Иң яхшы бию номинациясендә җиңү яулаган сәләт Рухият аланы. Әйтерсең давыл тап бәхетеңне. Кызлар, чыгыз тизрәк, сәләт Рухият аланы. Иң яхшы бию номинациясе. Котлыйбыз сезне, сәләт Рухият аланы. Шулай кубок һәм инде торт сезнеке. Әйдәгез күмәк фото тагын бер ясап китик. Сәләт Рухият аланы. Иң яхшы бию. Котлыйбыз сезне, сәләт Рухият аланы. Һәм инде алга таба күчәбез. Котлыйбыз сезне, сәләт Рухият. Әйдәгез утырышыйк. Безнең киләсе номинацияга күчәсе бар. Һәм инде иң яхшы җыр номинациясендә
En yaxshi jir nominatsiyasida jingni yavlagan Salat Biler qalasi bo'laklari. Qutlaymiz sizni xo'jalarimiz. Salat Biler qalasi en yaxshi jir nominatsiyasida jingni yavlaylar. Qutlaymiz sizni. Ko'mak foto ham shulay kubok ham tort sizniki do'stlar. Hamında do'stlar, aferin Salat Biler qalasi en yaxshi jir nominatsiyasida jingni yavlagan. Endi kelasi bo'lib olanlar prezentatsiyasida kim jingni yavlagan? Nechik deb o'ylaysiz? Demak, olanlar prezentatsiyasida jingni yavlagan Salat Ravshanova. Qutlaymiz sizni Salat Ravshanovani. Olanlar prezentatsiyasida siz jingni yavlagansiz. Aydagiz bor yetaklaringizni kutib qolamiz sahnada. Qutlaymiz Salat Ravshanovani. Zo'r rahmat sizga. Siz aferin. Shundan bilan ko'mak fotoda yasab ketik. Tort ham kubok sizniki. Zo'r rahmat. Hamda shundan bilan 13-xalqaro yoshlar o'quv-o'quv Salat forumida o'tkazilgan olanlar prezentatsiyasi bo'laklari tantanasi tamom. Biz barliq jingchilarni da qutlaymiz. Salat Ruhiyat ona, Salat Biler qalasi hamda Salat Ravshanovani. Hamda biz olg'a taba ko'shamiz. Ham hozir aydamanlarga o'zlarini aktiv ko'rsatgan barliq uyushtiruv komitetiga 3-daraja biru tantanasi boshlanajak. Ham shuning uchun men sahnaga Tatariston Respublikasining raisi yordamchisi, Oldingilar harakati uyushmasining respublika bo'lagi yetakchisi Timur Abusunimanovni chaqiraman. Yo'llarimiz izgi, men unutmam seni. Timur abi qaynar salam. Salam Salat. Qutlaymiz Ravshanni, Ruhiyatni, Bilerni. Qutlaymiz barliq olanlarni, qutlaymiz Salatni. Kayflar nechuk? Biz birdam, biz kuchli. Mana shul kuchni tuya biluv o'zi bir rahatlik, shulay bit. Mana bilarda biz tuyamiz shul baylanishni bizning tomirlarimiz bilan, bir-birimiz bilan, salatimiz bilan, bilarimiz bilan, ham kelashagimiz bilan. Chunki biz birdan shunchunlab, onu biluv, onu tuyu, ul bizga ustama kuch bera. Har biriga salatli, ham salatda, sizning bilan salatli. Ming yashasın Salat. Hayyimi? Bu yil salatga 30. 30 da, 100 da, 1000 da bulsun. Allah bulur da Allah birsa, ham salat mangi bilerli bulsun, abiler salatli. Big zur rahmet, kutlayım sizni. Aferin.
Зур рәхмәт Тимур абый һәм инде әйдәгез күчик безнең стипендияләрне бирүгә. Кара җирлектә 8 таҗлы көмеш йолдыз. Сәләт клубы карары нигезендә сәләт проектларында актив катнашучыларга аларның авторитетын тану йөзеннән тапшырыла. Һәм инде 3нче дәрәҗә. Геронтьев Михаил, Хакимҗанова Сирина, Гайсин Рөстәм, Сабирова Наилә, Порецков Денис, Юсыпов Эльмир, Ябаров Дамир, Тахирова Лилия, Евграфова Элина, Сафина Ясмина. Сезгә тапшырыла, кем үзенең исемнәрен ишетә, сәхнәгә менеп 3нче дәрәҗәне алыгыз. Алга таба күчәбез. Шакирова Райхон, Мөхәммәд Каримова Алия, Владимиров Валерий, Кальбенов Вячеслав, Мальцев Максим, Хабибулин Амир, Щепанов Максим, Борисов Кирилл, Маркочев Никита, Бекулов Рустем, Федосов Николай, Логинов Юрий, Галимов Эльфис, Габитова Рания, Бариев Адель, Хафизов Дамиль, Самигулина Азалия, Мухаммедова Эльвина, Харисов Раиль, Гилемханова Регина, Газизова Элина, Фаррахов Амир, Галиева Дария, Трушик Альбина, Хабибуль Назиле, Гатина Лейсен, Вафина Залия, Надыршина Илюзе, Гизатуллин Ильсин, Махмутов Инсаф, Нигмаджанов Алмаз, Хусин Камиль, Галина Гузель, Пензий Роман, Мухамматова Зиле, Билалов Ирик, Садикова Эльмира, Зайнулина Дилере, Бадреддинов Айсулу, Богданов Никита, Хабибжанов Ильдар, Мухаммедшева Алла, Сахабеддинов Айвар, Мингазова Камила, Мирхалилов Амир, Бариев Аскар, Ахунова Айслу, Мингазова Радмила, Набиулина Зулиха, Исмагилова Эмине, Абраров Булат, Бекташева Аделина, Жамаледдинова Равиле, Фахреддинов Айрат, Садриева Лейле, Закиров Данил, Степанова Ксения, Гараева Эмине, Чернеев Александр һәм Башкиров Павел. Котлыйбыз сезне. 3нче дәрәҗәле һәм шулай ук Лысов Максим. Көтеп калабыз барлык әйтелгән исемнәрне сәхнәбездә. Котлыйбыз сезне 3нче дәрәҗәгез белән. Горурланып, аларны үзегез белән йөртегез. Әйдәгез шулай ук күмәк фото. Әйдәгез якынрак басыйк, сәлкешләр, сез шатмы? Әйдәгез алкышлыйк безнең әйдаманнарга, бар җитәкләргә һәм оештыру комитетына. Сез әфәрин, 3нче дәрәҗә сезнеке. Котлыйбыз һәм елмаеп, карыйбыз безнең фотоаппаратка, фото апаларга. Һәм инде шуның белән бар кеше дә үзенә степень алды дәрәҗәне. Ярый, булмады әле, булмады Тимур абый, тагын, әнә. Тагын бер кеше калды. Котлыйбыз сезне, әфәрин. Һәм инде әйдәгез күмәк фото, Тимур абый белән күмәк фото, әйдәгез. Елмаябыз, кәйф ничек? Мин яратам, нурлы караш, елмаюың, мин онытмам, чөнки мин яратам. Котлыйбыз сезне, дуслар. Һәм инде сәхнәдән заттабыз. Мин сине югалтмам. Син бәхетле, мин бәхетле. Җиргә сыймас ул бәхетне сизәсеңме? Ул бәхетле, саф бәхетле. Күңел тоя син кабатла, без бәхетле.
Әфәрин тағын бір. Әйдәгіз алқышлық һәм қаршы алық. Әйдаман апа бұйларны, ұстазларыбызны ұйыштыру комитетін. Каминді шуның білән икенче дәрәжәлі сәләт билгісі, нығытушы дәрәжәсін беру тантанасын башлап жіберәбіз. Көміш жирлікте 8 тажлы алтын йылдыз. Сәләт клубы қарары негізінде сәләт дәулетін нығытуға зур үліш кіртушілерге тапшырыла. Каминді бірінші болып, мұнда шақырабыз біз Ханова Рузиляны, Фатыхов Инсаф, Гатаулин Ильнур, Гыляжиддинов Карим, Егорычев Егор, Гараева Әмине, Фасхиддинова Гузель, Габдулвалиев Салават, Мухаммаджанов Сулейман, Аксакова Диана, Сабаев Николай, Янабирдина Камила, Петрова Диана, Динара Петрова, Низамова Зульфия, Фатыхов Нияз, Мустафин Камиль, Галиева Камиле, Рахматуллина Дания, Муртазина Дилере, Сабиржанов Фензиль, Хазиева Камила, Ахунов Булат, Ахмедов Наиль, һәм Ибрахимова Эльмира. Котлыйбыз сезне. Әйдә баручылар, монда баш итәкләр дә күренәләр. Сез барыгыз да әфәрин. Әйдәгез тагын алкышлар, дуслар. Ханова Рузиля, Фатыхов Инсаф, Гатаулин Ильнур, Гиляжиддинов Карим, Егорычев Егор, Гараева Әминә, Фасхиддинова Гузель, Габдулвалиев Салават, Мухаммаджанов Сулейман, Аксакова Диана, Сабаев Николай, Янабирдина Камила, Петрова Динара, Низамова Зульфия, Фатыхов Нияз, Мустафин Камиль, Галиева Камиле, Рахматуллина Дания, Муртазина Дилере, Сабиржанов Фензиль, Хазиева Камила, Ахунов Булат, Әхмәдов Наиль, һәм Ибрахимова Эльвира. Нәк алар икенче дәрәҗәле сәләт билгесенә лайык кешеләр. Манда дусларыңны тап, бу җәйге трекне беркем туймый тыңлап, кабатлыйбыз, хоплыйга бас кот-кот. Син басмасаң, мин басам. Һәркем бала күңелендә ничә яшь булса да, тик басып торма бу шарада селкенми апа. Агайлыга рәхәт була дуслык туа, кешелекне изгелеккә һәркем куа. Тор тамаша башлана, ут һәм ялкын карашта. Җан җепләре бу җәйге җырда тоташа, без кайттык һәм калдык вакыйгалар аша. Hey, без сине көттек килеп җиттеңме? Hey, без инде әзер, син әзерме? Әйдәгез тагын бер барлык сәхнәдә торучы кешеләрне алкышлыйк. Аллар әфәрин. Һәм инде
Сезне шулай ук күмәк фото ясарга чакырабыз. Тагын 2 дәрәҗә Тимур абый һәм күмәк фотоны да ясап китик. Котлыйбыз. Әйдәгез тагын бер алкышлык һәм күмәк фотоны да ясап китик. Якынрак килегез. Тимур абый белән берлектә күмәк фото. Котлыйбыз. Әфәрин, зур рәхмәт сезгә. Әфәрин, һәм инде без сезне затабыз. Зур рәхмәт сезгә. Әфәрин. Һәм инде хәзер без ашык шәмәхә футболканы бирү тантанасына күчәбез. Шәмәхә төстәге футболка җитлеклекләрне аңлата һәм Әдип Әлмир сәләт проектлары җитәкчесе тарафыннан сәләт дөньясында җитди эш күрсәткән лидерларга тапшыра. Сез әзерме? Алайса әйдәгез аларны сәхнәдә каршы алыйк. Беренче булып Шәйхетдинова Альбина бүләкләнә. Алкышлар һәм инде истәлеккә фото Альбина Тимур абайдагыз бер фото ясап китик. Алга таба күчәбез. Икенче булып Идрисова Динә бүләкләнә. Истәлеккә матур фото. Һәм инде өченче булып Валиева Алсу бүләкләнә. Котлыйбыз сине Алсу апа. Истәлеккә бер матур фото. Һәм инде алга таба күчәбез. Азизова Адель апа. Сәләт Тулпар аланның директоры. Котлыйбыз сине. Истәлеккә фото һәм инде алга таба. Гатиатуллина Эльвина, Сәләт Азнакай аланның директоры. Котлыйбыз сине Эльвина апа. Һәм инде тагын бер шәмәхә футболка. Һәм ул Шарипова Рената апага тапшырыла. Сәләт Батыр аланның директорына. Алда бик ылы, шаҗарлар тулы. Котлыйбыз сине Рената апа. Һәм инде әйдәгез шулай ук истәлеккә фото да ясап китик. Мин бәхетле, җиргә сыймас ул бәхетне сизәсеңме? Ул бәхетне. Котлыйбыз сезне шәмәхә футболка алучылар.
Һәм әйдәгез, күмәк фото ясап китик. Әдип Әлмир командасы, әйдәгез алкышлыйк аларны. Зур рәхмәт сезгә, апалар, сез шәп. Һәм инде хәзер без сәхнәгә. Әйдәгез, тагын алкышлар. Һәм инде хәзер, дуслар, әйдәгез бу сәхнәдә сәләт проектлары җитәкчесен Әдип Әлмирне каршы алыйк. Мин яратам, нурлы караш, елмаюың, мин онытмам, чөнки мин яратам. Әдип Әлмир, каршы алыгыз, каты-каты алкышлар. Бар галәмгә, мин аңлатам, мин сине югалтмам. Син бәхетле, мин бәхетле, җиргә сыймас ул бәхетне сизәсеңме? Ул бәхетне, саф бәхетне. Salam salat. Min бәхетле. Сизәсеңме? Зәүдәт шул бәхетне дисез. Сизәм, тоям, сезнең белән бергә. Быел сәләткә 30 яшь. Безнең монда биләргә кайтуыбызга, кайта башлавыбызга һәм кайтуыбызга 28 ел. Мен бик канәгать бүген сезнең белән булуыма. Сезгә рәхәтме? Миңа да рәхәт. Менә бу елдан ел кабатлана торган күренеш бер кайчан да сүрелмәсен иде. Бу мәхәббәт, бу дуслык, бу гаилә. Бер нәрсә дә үзгәрмәгән кебек. Улай карасаң, шул ук балалар, шул ук биләр, шул ук саф, матур, чиста сулы Чирмешән елгасы, шул ук изге чишмәбез, шул ук ияләр тавы. Әмма шул вакытта барысы да үзгәрә. Менә ничек иттереп яңадан язлар килгән кебек. Яз ул һаман бер, әйеме, яз. Әмма һәр яз үзенчә килә. Менә шуның кебек сәләттә. Аның һәр елы үзенчә. Менә быел безнең җыеныбыз ахырына якынлаша. Бу сәләтнең йөрәге, бу сәләтнең аңы, акылы. Без менә сез утырып, басып, бергә булып торучылар, балалар, әйдаманнар, баш җитәкләр, җитәкчеләр, гомумән безнең белән булган биредәге кунаклар. Без бергәләп, барыбыз бергә менә шул сәләт җыенына җыенып, сәләт йөрәк тибешенә куәт бирәбез, көч куәт бирәбез. Иншалла, менә Тимур әйткәнчә, бер кайчан өзелмәсен бу сәләтебезнең йөрәк тибеше биләрдә. Әйдәгез шуңа кул чабыйк, хуплап. Шундый матур күренешләр. Биредә без уйныйбыз, ярышабыз, котлыйбыз, бүләклибез. Менә мин дә котлауларга кушылам. Шундый бер-берегезгә җан атып торуыгызны күрү. Бер-берегезне онытмыйча бүләкләр бирү бер-берегезгә. Ул алаларның гомерен озайта, яшьләргә көч, куәт бирә, дәрт өсти. Минем сезгә
Менә бу сахнадан хәзер рәхмәтләр әйтәсем килә. Гомумән, иң беренче чиратта без кемгә рәхмәтле? Без балалар сезгә рәхмәтле. Сез җыеласыз. Сез нәкъ биләрнең дәвамчылары. Сез төрле җирләрдән җыеласыз. Аланнарга, аланнар белән бергә без җыенда. Сез килгәнгә шатлана табигать. Мәңгелек ул сезнең белән, сәләтле яшьләр белән һәм табигатыбыз белән. Һәм сезнең янга бергәләп, менә сез балалар дигән, инде без балалар димибез, әйдаманнар дибез. Миңа инде бит инде үзегез беләсез, шул ук балаларыбыз кичә әле күптән түгел сезнең кебек оештыручыларыбызга рәхмәт биредәге сәләт командасы, оештыручы командага. Рәхмәт безнең изге чишмәбезгә, изге чишмә командасына, волонтерларыбызга. Һичшиксез рәхмәт һәрбер командага, һәрбер аланга. Аланнар сезгә рәхмәтләребез. Шулай матур итеп тупланып килгәнсез. Сәләтне күрсәтә белдегез. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт безнең үзәкләребезгә. Матбугат җанлы сәләтне күрсәтеп, менә безне һәр кич сайын матурлыклар күрсәтеп экраннарда безнең күңелне күргән матбугат үзәгенә. Рәхмәт. Рәхмәт безнең инфо үзәккә. Рәхмәт безнең менә монда операторларыбызга матур иттереп, менә безнең тавышларыбызны яңгыратучыларга. Рәхмәт безнең тамакларыбызның туклыгын кайгыртып торучы тәмле ашлар пешерүчеләребезгә. Әйдәгез монда тагы да бер кул чабыйк. Рәхмәт безнең иминлегебез сагында торучы ике яктагы капкаларыбызны саклаучыларга. Аларга зур рәхмәтләр. Әйткәнемчә, без кайтабыз биләребезгә. Биләребезгә зур рәхмәт. Без эчәбез, чишмәбезнең суларын татыйбыз. Изге чишмәбезгә рәхмәт. Ияләр тавына рәхмәт. Чирмешән елгасына. Безне нәселтерәп, агып, безне хуплап торган Яушир кече Чирмешән елгасына рәхмәтләребез. Быел бик мәгънәле, бик матур чара башланып китте. Ул да булса асыл гаилә. Аерым әйтәсем килә. Шуны оештыручыларга һәм шунда катнашучыларга, асыл гаиләдә катнашучыларга зур рәхмәтем. Алла юл сезгә алга таба да бәхетле юл булсын. Кабатланып торсын бу күренеш. Әйдәгез кул чабык. Асыл гаиләгә. Чөнки анда бишектәге балалардан менә безнең мәктәп балаларына кадәр балалар һәм аларның әтәниләре. Һәм инде сез көтәсез миннән рәхмәтләрне, һичшиксез безгә көч биреп, куәт биреп торган, безнең белән бергә булган Яшьләр министрлыгына, безнең Мәгариф һәм фән министрлыгына, һәм безнең Мәдәният министрлыгына, һәм безнең Фәннәр академиясенә, һәм безнең белән булган безнең җәмәгать эшлекләренә, депутатларга, алар да безнең белән һәр вакыт ярдәм итеп торалар, бирергә киләләр. Һәм инде иң олы рәхмәтебез рәисебез Рөстәм абыебызга безне һәр елны менә шулай иттереп ярдәм итеп, бирдә мөмкинлекләр тудырган өчен. Рәхмәт, Рөстәм абый. Менә мин рәхмәтләрне әйтеп бетердем. Әйдә, рәхмәт. Әгәр кемгәдер әйтмичә калган булсам да, менә бу
Табигатыбыз аша, сезнең аша. Минем рәхмәтләрем барып ирешсен. Әти әниләрегезгә булсын, укытучыларга булсын, безне юлларда итүчеләргә булсын. Без һәр вакыт рәхмәтле. Хәзер Айгөлгә бирәм микрофонны. Зур рәхмәт Әдип Әлмир, Айгөл апа, хәзер инде сезгә сүз. Әле тағын қаты-қаты алқышлар берейік біздің сәләт проектлары жетекшісі Әдип Әлмирге һәм сәләтінің шулай қайда барушы шәхісіміз Тимур абыйға қаты-қаты алқышлар һәм рәхмәт. Сәлем Азнақай. Сәлем Сәләт Батыр. Сәлем Биләр қаласы. Сәлем Изгі Шишмә. Сәлем Сәләт Саба. Сәлем Сәләт Тулпар. Сәлем Сәләт Раушан. Сәлем Сәләт Рухият. Сәлем Сәләт. Кәйфләрегез шәпме? Әдип Әлмир сүзләренә кушылып, бары тик рәхмәт әйтәсе килә. Рәхмәт сәлкешләр, рәхмәт әйдаманнар, рәхмәт баҗитәкләр, остазлар, рәхмәт сәләтлеләр, рәхмәт сәләтне үстерүчеләр, рәхмәт сәләт. Һәм ниһаять без ябылу тантанасына да килеп җиттек. Һәм аны башлар алдыннан әлбәттә без чакырабыз безнең әләмнәр янына, безнең сәлкешләрне, әйдаманнарны, һәм аларны чакырыр өчен Ләйсән апа сүз сиңа. Шулай, Рәсәй әләме янына чакырыла. Раушан аланнан, Шакирова Камила һәм Гарифянова Миләүшә апа. Батыр аланынан, Асминин Карим һәм Фархуддинов Айрат абый. Татарстан Республикасының әләме янына. Тулпар аланынан, Пузатов Игнат һәм Гилязов Анвар абый. Азнакай аланынан, Хабибулин Карим һәм Мингазова Радмила апа чакырылалар. Сәләт әләме янына. Рукият аланынан, Фахруддинов Аскар һәм Габдулвалиев Салават абый. Биләр қаласы аланынан, Хабибулина Злата һәм Аглиулин Рифнур абый. Форум әләме янына. Саба аланынан, Мифтахова Азалия һәм Гараева Исламия апа. Һәм инде Изгі Шишмә аланынан, Фаттахов Данил һәм Гилязуддинов Карим абый. Жерге сыймас сол бақытны сезесіңме? Ол бақытны, сау бақытны. Сәлкешләр, сез әзерме? Әзер булгач, игътибар безнең әләмнәргә. Игътибар Рәсәй әләмен төшерергә. İğtibar
Татарстан Республикасы әлемін түшірірге. İxtibar, sәләт әлемін түшірірге. Тәңірім синен үткен зиһен сорыйм, Кояш синен рухи чисталып, Сәләт дәүләт, сәлкеш яңа татар, Аңфәхімдә ғашиқ бу халык. Биек алар шисіз дәрьялардан, Тылғыр шақта әрәм баласы. Көмір суы талғын шишмә булыр, Җиләс салам булыр дәвасы. İxtibar, 2024 елның Халыкара яшьләр уку-укыту сәләт форумының сәләт җыйыны әлемін түшерергә. Җитүгә яшьләр күңеле, ашкына еракларга. Тели күпне белегә ул, яңа дуслар табарга. Җиркендем йөрәкләрне, ашкын дустан биеклеккә. Еллар үтеп яшелекне, иләп сине изгелеккә. Шулай итеп, безнең 2024 елның сәләт җыйыны рәсми рәвештә ябык дип игълан ителә. Әфәрин, зур рәхмәт Айгөл апа, зур рәхмәт сезгә һәм зур рәхмәт аланнарга. Әйдәгез тагын бер каты алкышлар. Ә инде хәзер мин барлык аланнарны сәхнәбез янымызга чакырам һәм инде сәхнәгә чакырып калам Эля апаны яраткан хореограф апабызны һәм бергәләшеп безнең форум биюен бибез. Килегез тизрәк монда аланнар. Киттек бергә, безгә җитә бер көн. Безгә җитә бер көн, хыялга ышанырга бер көн. Әйдә дустым башлыйк бүген, кулларыңны чап-чап һәм билек иткән. Безгә җитә Алдыңда юлың бар, өстә бар зәңгәр күгең. Сөяргә йөрәк бар, артыгы кирәк түгел. Дөнья синең адымны тоя, күз алдыңа китер. Безгә җитә бер көн, хыялга ышанырга бер көн. Әйдә дустым башлыйк бүген, кулларыңны чап-чап һәм бия иркен. Күкрәктә аваз бар, әле ул таныш түгел. Кушылып бу көйгә, җырларга тели күңел.
Әфәрин, зур рәхмәт, Эйли апа, зур рәхмәт, сәл кешеләр, аланнар. Әйдәгез утырышыйк. Инде сез утырышканда әйтеп китәм. Сәләткә 30 ел, сез аны барыгыз да беләсез. Һәм без бу елны кабат биләрдә җыелганбыз. Күпме көч бирелде, менә бу елны 5 көн өчен генә эмас, сез сменаларда нихәтлек әзерләгәнсез. Нихәтлек көч салгансыз. Һәм инде бүген соңгы көн. Аланыгыз белән бергә киләсе концертыбызны карагыз. Һәм бер-берегезне ишетегез, бер-берегез белән бергә булыгыз. Бер дулкында, бер аланда, сәләттә калыгыз. Һәм инде без башлыйбыз. Булып чыгар микән? Бәлки бу юкка гына булып чыкмас кебек инде. Ярар, керим. Ничек матур. Ой, гафу итегез. Сәлем. Сәлем. Мин сиңа ничек ярдәм итә алам? Мин ялгыш кына моны тотындым. Гафу итегез, зинһар өчен. Мин монда ялгыш кирдем. Мин башка якка бара идем. Юк. Бу дөньяда бер нәрсә дә ялгыш була алмый. Менә чөнки барыр юллар сине тормышыңдагы хәзерге вакытта булырга тиешле җиргә алып бара. Ә син беләсеңме? Вакытның да тавышы барлыгын. Юк, ишеткәнем юк. Юк. Алайса, мин сиңа барсын да аңлатам. Әйтә. Вакыт. Үтә көннәр, айлар, еллар, сизелми дә гомер узганы. Көрфек тетрәп алган кыска мизгел мине сәләткә багышлады. Вакыт. 25 ел узгач, сәләт мине кабул итте. Беренче аланымнан 5нче бит билгеләнде. Вакыт. Тукта, бик тиз үтте бу. Сәгать дөрес барамысың? Сәләт мөхитендә булу. Вакыт кайларга ашыгасың. Тутам дисәң, вакыт кулга йыкмый. Кала мең еллар буе үлчәнмәгән вакыт зурлыгы. Таныш түгел, көчсезлекнең ачы хурлыгы. Вакыт 30нчы ел. Кемдер соңгы тапкыр сәлкеш, кемдер абый, кемдер апа, кемнеңдер хыялында буныкта. Үтә тәүлек. Ой, җәй, мин рәхмәтлемен бу җиргә. Бу сыкландыргыч вакыт эчендә гаҗәеп максатка ирешкәнгә. Без җиңүче, иртә кичен. Ә сез шигырь язуыма бик зур сәбәп минем өчен. Рәхмәт. Кайдасың син? Кайтасың син? Үзеңәме? Йөзеңдәге кояш эзе йөрсен, яме? Ул синдәге тарту көче, фатихасы галәмеңнең, бәрәкәте,
синең өчен барсын эшли, барсын белә, ышан гына, котысына, йомшагына, назлысына, ачысына, кырысына, ташлан гына, кушыл гына, буйсын гына, булсын гына, барысы сиңа. Йыгыласың, йылгыр да син, уйымлы да, бу галәмнең очраклы бер җае гына, бу галәмнең иң мөкаддәс тәҗрибәсе. Табынасың, җигеләсең һәм җигәсең. Табыласың, җиңеләсең һәм җиңәсең. Кайтып җиттең һәм уяндың. Аңарчы йөгердең дә, йыгылдың да. Сизми калдың. Йөрәгеңнең нидән кырылганын. Күңелеңдә яңа сер барын. Я снова маленький, солнце яркое, мама опять сильнее всех в мире. Я снова боюсь собак и оставаться один в квартире. А деревья такие большие, незнакомые плохие слова. Поиграем в прятки, мне как раньше по пояс трава. Это я не достаю до пола ногами, или пол до моих ног не достает. Те, кого я считал врагами, просто делают мед, это я. Только дети трясут головами, не узнали меня, говорят, что не смогут помочь. Я стал сильнее, теперь я не лягу к маме. Но чудовища не пришли, я прождал их целую ночь. Я еще не разучился радоваться, рисую осколками кирпичей в резиновых сапогах. Не страшно мерить весной ногами ручей. Красные яблоки падают вниз, когда ветер сильнее дует. Тише, меня зовут есть, я не голоден, но никого не волнует. Я не достаю до пола ногами, или пол до моих ног не достает. Те, кого я считал врагами, просто делают мед, это я. Только дети трясут головами, не узнали меня, говорят, что не смогут помочь. Я стал сильнее, и теперь я не лягу к маме. Но чудовища не пришли, я прождал их целую ночь. Сәлем, матурым. Инде тавыш буенча таныгансыздыр. Үзем ерак булсам да, гел сезнең белән гел кайгырып утырам, кулларымны тотып, барсы да гына әйбәт кенә булсын инде дип теләп утырам. Инде күп сүзләр әйттем сезгә, инде сез күп миннән хисләремне ишеттегез, күп елмайды, күп җылады, күп кочакланыштык. Шуңа карамастан дагы бер әйтәсе сүзем бар иде сезгә. Матурым, тордың икән, бар алга. Бар артка, курыкма, артта да булырга мөмкин. Уңга бурыл, сулга бурыл.
Алар барысы дагы бер адым. Адым ул яңа бер ачыш. Ул син. Яңа син. Ул ниндидер яңа кешеләр, бәлки мәхәббәттер, бәлки дуслар чагынадыр. Барысы да гыналар адым. Сикерәсең икән син, йыгыласың икән син. Баскыч буенча өскә менәсең ди, аска төшәсең ди. Алар барысы да адым. Чөнки адым ясаганда син гел алга карыйсың. Артка барсаң да, алга барсаң да, синең йөзең гел алга карап тора. Шуңа күрә курыкмай, яме? Барысы да гына әйбәт булачак. Җиңәсез икән бу адымнарыгызны. Мактанмагыз. Җиңелеп каласыз икән, кайгырмагыз. Барысы да шулай булырга тиеш. Җиңеләсез икән, мин сине еллар аша табырмын. Синең гүзәл апаең. Уйлар бик күп. Ләкин мин сезне аңлап бетермим кебек. Мин курксың. Нинди вакыт тавышы, истәлекләр, бу нәрсә? Сез кем? Син кем? Юк, мин сезгә беренче булып сорау бирдем бит инде. О, сораулар. Җаваплар. Бу дөньяда аларның кырые да, шиге дә юк. Син кайда? Мин монда. Менә, кара. Күпме генә сораулар түгел. Булуы мөһим түгел. Ә менә яныңда, ул җавапларны эзләгәндә яныңда кем булуы мөһим. Югалып калдым бу тынлыкта, җир тетрәүләре дә куркытмас мине. Ләкин бу мине уйлап, бергә булган вакытны, ләкин өйдә ял итә вакытны уздырганны. Бер ел узды инде, мин аңладым кебек, элемтәне изеп сине җибәрергә ничек. Миндә синдә без икебез өчен түгел бу шулай. Түгел бу шулай. Тик килер идеңме ахыр заманда, сакын идеңме караңгыда, куркуларга да карамастан, әйтер идеңме мин яратам, качаклар идеңме шушы вакытта, күкләр җимерелгән арада, шикләнү бер дә булмас иде, тик вакыт җитте. Ахыр заман булса янымдамы син? Син янымдамы син? Югалып сине, хисләремне, ширтекләре дә мине куркытмас. Ләкин бу мине уйлатты, бергә булган вакытны, өйдән чыкмыйча уздырган елларны. Бер юл эзләйдем, мин аңладым кебек, җанга ярасамыйча ничек уйларга сине. Миндә, синдә без икебез өчен түгел бу шулай. Миндә, синдә бер-беребез өчен түгел бу шулай. Тик килер идеңме ахыр заманда, саклар идеңме караңгыда, куркуларга да карамастан, әйтер идеңме мин яратам, качаклар
Саклар идеңме шушы вакытта Күкләр җимерелгән арада Шикләнү бердә булмас иде Тик аерылырга вакыт инде Ахыр заман булса янымдамы син Yanımdama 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 sin Кебесешен түгел бушулай Миндә синдә бер-бер бесешен түгел бушулай Тик килер идеңме ахыр заманда Саклар идеңме караңгыда Куркуларга да карамастан Әйтер идеңме мин яратам Кайчан бар идеңме шушы вакытта Җимерелгән арада Шикләнү бердә булмас иде Тик аерылырга вакыт инде Ахыр заман булса Yanımdama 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 sin Ahır zaman bulsa yanımdama sin
'Cause your eyes are what will make me sunshine bright. I'm the one who's in my mind. Give me the reason to be next to you and live for you. With you, wanna be together. With you, wanna stay forever. With you, till the end and never. With you, I found my way. Ты сейчас, наверное, спишь, смотришь снова повторить. На листах московских крыш я рисую море, и в него бросимся мы с головой, и тогда нас заменит вверх волна, но и путь утро смоет красную грусть. Я вернусь с тобой, зажигая звезды с тобой. Знаю, что не просто с тобой, рано или поздно с тобой, всегда с тобой. И если ты захочешь, я буду каждой ночью менять слова и лица, чтобы тебе присниться. И вот я буду рядом, мне ничего не надо, только ты. Только ты. С тобой, зажигая звезды с тобой. Знаю, что не просто с тобой, рано или поздно с тобой, всегда с тобой. Wanna be together, wanna be together, wanna stay forever, with you, till the end and never. With you, I found my way, found my way. Изге чишмә бу саф йөрәктән килгән ярдәм һәм бу безнең кешебез. Һәрберегез бу форумда көн саен изгелекләр эшли, риясыз ярдәм итә. Сезнең йөрәгегез яхшылыкка тартыла. Шуның өчен сез изге чишмә өлеше булырга сайладыгыз. Сменаларда мин волонтерларга һәр вакыт изге чишмәдә булу вакытлы гына түгел дип әйтә идем. Бу безнең тормыш рәвешенә әйләнә. Шуңа күрә онытмагыз, сезнең ярдәмегез монда гына түгел, ә башка җирдә дә якыннарыгызга, дусларыгызга, укытучыларыгызга һәм хәтта сез белмәгән кешеләргә дә кирәк. Барлык мохтаҗ кешеләргә ярдәм кулын сузыгыз, һәм яхшылык һичшиксез сезгә кайтачак. Изге чишмә башкаларга ярдәм итүче һәм бер-берсенә терәк булучы зур гаилә. Форум тышында да бу гаилә булып калыйк. Башкаларны үз үрнәгебез белән илһамландырыйк һәм барлык кешеләр өчен дөньяны яхшыртыйк. Игелекле һәм тугры булуыгыз өчен зур рәхмәт сезгә. Мин сине еллар аша табырмын. Синең Карина апаң. Чыннан да. Янәшеңдә кеше булуы бик мөһим. Ә син кая? Янымда кеше кирәге турында әйтте дә үзе юкка чыкты. Так, Илүзә, ярар, сулыш. Алайса мин монда нәрсәдер карап чыгам.
Ayrılganda vəqdə verirsinmi? Qabat qaytığımı kötərgə Aşkın ulu yürek ötekinde Ortaqtanın sızlıb atqanı Yaşlığımni jırğa salın şaqda Quşlab jırlarsınmı appağım Qaytqan şaqda sarman buylarından Yanlarımda məngə qalırğa Qırığışın taşlap qırıq yoqda Şığarsınmı qarşı alırğa Qaytqan şaqda sarman buylarından Yanlarımda məngə qalırğa Qırığışın taşlap qırıq yoqda Şığarsınmı qarşı alırğa Qırığışın taşlap qırıq yoqda Şığarsınmı qarşı alırğa Şaq Nazar Так жаль, что больше мы не пишем писем. Так жаль, что почтальон у нас теперь не в моде. От километров вроде не зависим, но путь у писем стал длиннее, вроде. Да, писем стало, несомненно, больше. Коротких сообщений, ссылок, фото, файлов. На почте же процессы протекают дольше. И оттого бумажные ценнее смайлы. Не ты заходишь в сеть, к тебе заходит кто-то. Нашел твой дом, твою квартиру, твою улицу. Он нес тебе конверт. Он выполнил свою работу. Письмо, которое облетело полмира. Конверт в твоих руках. Он пахнет им. Внутри письмо. Его рукой написан. Я проверяю почту и жалею, что больше мы не пишем писем. С любимыми не расставайтесь. С любимыми не расставайтесь. С любимыми не расставайтесь. Всей кровью прорастайте в них. И каждый раз навек прощайтесь. И каждый раз навек прощайтесь. И каждый раз навек прощайтесь, когда уходите на миг. Я искала тебя годами долгими, искала тебя ночами темными, в журналах кино, среди друзей и в день, когда нашла, с ума сошла. Ты совсем как во сне,
Совсем как в альбоме, где я рисовала тебя гуашью. Я совсем как во сне, совсем как в альбоме, где ты рисовал меня гуашью. Дальше были звонки, ночные больше слезы, нервы, любовь и стрелки в Польше, дети, но не мои. И старые зазнобы плачешь каждые 5, и мы устали оба. Ты совсем как во сне, совсем как в альбоме, где я рисовала тебя гуашью. Ты совсем как во сне, совсем как в альбоме, где я рисовала тебя гуашью. Я искала тебя, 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 искала тебя, искала тебя. Ты совсем как во сне, совсем как в альбоме, где я рисовала тебя гуашью. Ты совсем как во сне, совсем как в альбоме, где я рисовала тебя гуашью. Ты совсем как во сне, совсем как в альбоме, где я рисовала тебя гуашью. И я искала тебя, искала тебя, искала. Йоу, сәлем. Бу елны син мине әллә ни еш күрмәгән булсаң да, мин сине күрдем, мин сине ишеттем һәм мин сине сиздем. Елдан-ел аланыбызның даны һәм обруе күтәрелә, үсә бара. Гел яңа казанышлар өстәле бара аланыбызга һәм бу мине бик тә шатландыра. Биләр каласына бу елны беренче мәртәбә килеп эләккән кешеләрне мин котлыйм чын күңелдән. Сез дөньяда иң бәхетле кешеләр. Сезнең бөек юлыгыз әле башлана гына. Дамир абый Гарифуллин язган «Кайт» дип аталган җыр бар Биләр каласында һәм аның мәгънәсе шулайрак. Һәр ел Биләр каласына яңа әйдәманнар, яңа сәлкешләр килә, ләкин аланның мәгънәсе гел бер булып кала. Бер-береңне ярату, бер-береңә терәк булу һәм бөеклеккә, биеклеккә омтылу. Һәм мин күрәм, бу елны Биләр каласы монсын барысын булдырды. Мин сезнең белән горурланам. Мин сине еллар аша табырмын. Синең Илнар абыең. Барысы да яхшымы? Авырттымы? Әлбәттә. Авыртты, син елмаясың. Нишләп елмаймаска? Бу бит тәҗрибә. Соң менә кара. Менә моны мин футболда авырттырдым. Бусы белән өстәлгә бәрелдем. Менә бусы белән мин якын кешемне биергә чакырдым. Ничек? Ничекме? Сөйләп кит әле. Ничекме? Менә кара. Өстемдә аппак күлмәк, астымда өр-яңа штан, сары носки һәм Гөннәги, аягымда сандали. Сандали? Сандали! Ялыкмыни, шәлмәни, ялыкмыни, шәлмәни, мин уртага чыккач кына бер җырыгы жәлмәни.
Әннәги, көннәги аяғымда сандали, сандали түгел пима, яш көңілімін әттейма. Әннәги, көннәги аяғымда сандали, сандали түгел пима, яш көңілімін әттейма. Ақлы ситсі күлмәгімні, етегін сырлатқанша, өзім шығып жүрім әлі, кішіні жырлатқанша. Әннәги, көннәги аяғымда сандали, сандали түгел пима, яш көңілімді әдемі. Әннәги, көннәги аяғымда сандали, сандали түгел пима, дайма. Сказочный сон мне приснился к утру. Как встретил тебя я под пение струн. И с тобою вдвоем мы тихонько без слов подхватили ее, ту мелодию снов. Песню наших сердец, что стучат в унисон, в ритме легком, как детство, и быстром, как сон. Никак не напеться с тобой мое сердце под эту музыку ми курасон. Ай, не напеться, ой, бьются часто два сердца вместе. Эх, что-то сон, поверь, мое счастье стучит мое сердце под эту музыку ми курасон. Поверь, мое счастье стучит мое сердце под эту музыку ми курасон. Никак не напеться с тобой мое сердце под эту музыку ми курасон. Я бы сказала себе не люби. Прошептала бы хватит, не трожь. Вот только касание твоей руки заставляет вернуть мимолетную дрожь. Громко сказала бы уйди, перестань. Закричала бы хватит, не мучай. Но ты заставляешь мои уста эту глупую фразу озвучить. Тихо шептала,
Оставь, не терзай, окаянную душу не трогай. Я бы просила, меня не ломай. Иди своей мрачной дорогой. Снова молила, забудь, не мешай, жить мне мирно и, главное, тихо. Письмо на прощание не оставляй, я ведь не выдержу эту дикость. Каждый день говорю, он не тот, я реву, оставляя обиду за малым, а ты оставляешь гору мне забот. Ну сколько же можно? Я ведь не выдержу. Ты возвращаешься снова и вновь, не желаю просьбу услышать. Я наломала уже столько дров. Ты все пытаешься душу мне выжать. Как мне спастись и тебя объясни? Закрываю глаза и не вижу. Но как только коснешься моей руки, я теряюсь в ночи и себя вновь не слышу. Те манящие губы, дурные глаза не хотят мои мысли покинуть. Но если б ты понял, насколько я зла и не способна снова остынуть. Ты же не любил меня. Не буду винить, но каждый раз, мечтая сбежать от себя, говорила себе: не смей полюбить. Спасибо тебе за этот хороший урок. Wade in the water, wade in the water, children, wade in the water, 'cause ain't gonna trouble the water. Wade in the water, wade in the water, children, wade in the water, 'cause gonna trouble the water. And the stars in the towers, where the sand up and make it loud. Just like God of the Pharaoh, let my people go, go. Well, the new generation, from the ones who they came before, he's calling us to freedom, let my people go, go. In the water, with it, wade in the water, children, wade in the water, but ain't gonna trouble the water. Wade in the water, with it, wade in the water, children, wade in the water, what's gonna trouble the water? Where the suns and the stars, where the sand of it make it loud. Just let me God on the Pharaoh, let my people go, go. Where the new generation, from the ones who came before, he's calling us to freedom, let my people go, go. Don't go shine, don't go shame. If you ever forgot that way, make it happen. Don't say no trouble, let my people go, go. One second I see it, and you travel through the years. If you don't say no trouble, let my people go, go. Wade in the water, wade in the water, children, wade in the water. Nothing's gonna trouble the water. Wade in the water, wade in the water, children, wade in the water. Nothing's gonna trouble the water. Oh, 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 oh.
Сәләт ознаққа 20-24. Сайланған балалар, Азантим. Сіз 2006 елда қолға-қол башланған ішінің алтын дәвамы. Қызықлы факт, лашын йортын алмаштырмай. Бір ұяласа, тұрмышын шында өткерешек. Бізге туры келе әйбіт? Ел сайын қайтабыз, үсіп, үзгәріп, ел сайын яңалық, ел сайын сыйфат, үрнәк көрсетәбіз. Біләсіз мінеге? Шынки бүтәнше бұлдара алмайбыз. Ознақай сірі бір дәмлік сілкішлер. Шуны ұнытмағыз, алтынарым. Ерақтан да тонаяшақмын сізні. Қойдағына болмасағыз да, сізні іштәшәкмін. Яраташақмын. Хәр бір оңшығыз білән ғұрырланашақмын. Сіз меңа ұшанған кібік. Мен де сізге ұшанамызнықай. Күшлі болығыз, ижат етігіз. Тауышығыз бар дүнияға янғырасын. Сіз мыңа лайықлы. Яратам. Тәжіп не дейсің? Аның не файдасы бар, ауырта бет? Ауырта? Жеңірайып кетті ме? Рәхәт. Сың шулай, ол ауыртуны білмеше рәхәтні тыйып болмай. Мен аңладым. Көп мүгіне тырышсам да, өзіме яратмайым деп әйтіп болмай. Болмай. About her and she knows it. I wanna let her take control, 'cause every time that she gets close, yeah, she Pulls me in enough to keep me guessing. And maybe I should stop and start confessing. Confessing, yeah. Oh, I've been shaking, I love it when you go crazy. You take all my inhibitions. Maybe there's nothing holding me back. You take me places that tear up my reputation. Manipulate my decisions. Maybe there's nothing holding me back. There's nothing holding me back. Nothing holding me back. She says that she's never afraid. Just picture everybody make it. Into hesitation. Pulls me in enough to keep me guessing. Whoa. And maybe I should stop and start confessing. Confessing, yeah. Oh, I've been shaking, I love it when you go crazy. You take all my inhibitions. Maybe there's nothing holding me back. You take me places that tear up my reputation. Manipulate my decisions. Maybe there's nothing holding me back. There's nothing holding me back. Way too far, I know we'd be alright. I know we would be alright. By my side, and we stumbled in the dark. I know we'd be alright. I know we would be alright. 'Cause if we lost our minds and we took it way too far, I know we'd be alright. I know we would be alright. If you were by my side and we stumbled in the dark, I know we'd be alright. We would be alright. Oh, I've been shaking, I love it when you go crazy. You take all my inhibitions. Maybe there's nothing holding me back.
You take me places that tear up my reputation. Manipulate my decisions. Baby, there's nothing holding me back. There's nothing holding me back. There's nothing holding me back. Сүзләр белән аңлатып булмас биләр коласында күргән матурлыкны. Ләкин сүзләр кирәкми сизергә минем аны яратуны. Аны яратуны. Мин ярату хисен үз эчемдә җылатып йөрәк түрендә алмагач үстерермен. Бармак очларын аның кызыл төсенә кертермен. Күңелемдә саклап мин мәңгегә урын бирермен. Биләре мин ярату хисен үз эчемдә җылатып йөрәк түрендә алмагач үстерермен. Бармак очларын аның кызыл төсенә кертермен. Күңелемдә саклап мин мәңгегә урын бирермен. Мин ярату хисен үз эчемдә җылатып йөрәк түрендә алмагач үстерермен. Бармак очларын аның кызыл төсенә кертермен. Күңелемдә саклап мин мәңгегә урын бирермен. Ул синең кулыңда. Күпмегенне югалсам, йылдызлар һаман атыла, сәңгәр күктә алар балкый. Йөрәгем күпмеген әлешкә ярылса да, ул яңа көч белән чәчәк атар. Нурыңны сакла, синең кулың буш булмас без булганда, бездә син булганда, ярату ул син, матурлык ул син. Мин ярату хисен үз эчемдә җылатып йөрәк түрендә алмагач үстерермен. Бармак очларын аның кызыл төсенә кертермен. Күңелемдә саклап мин мәңгегә урын бирермен. Мин ярату хисен үз эчемдә җылатып йөрәк түрендә алмагач үстерермен. Бармак очларын аның кызыл төсенә кертермен. Күңелемдә саклап мин мәңгегә урын бирермен.
kaldı yüzlerin düp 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 dibe yüreğim Koydan topargasın seni deyip bar jirden izledim Sen de kütesindir mine diyen ümitni üzmedim Esin uylarımda çıksın her yollarıma Hıyallarımda bu senin kullarında Esin uylarımda çıksın her yollarıma Hıyallarımda senin kullarında Dik düşümde bulduk ikev birge Şundina kirgensen күңелге Aşır aşır biz belki biz önümde Kavuşur biz canım mengige Sen uylarımda çıksın her yollarıma Hıyallarımda senin kullarında Esin uylarımda çıksın her yollarıma Hıyallarımda senin kullarında Esin uylarımda çıksın her yollarıma Hıyallarımda senin kullarında Esin uylarımda çıksın her yollarıma Hıyallarımda senin kullarında Сәлем, Батыр. Сәлем, дустым. Сәлем, йортым. Сезне күрүемә һәм сезне күзәтеп торуыма мин бик бәхетле. Сез форумда, биләрдә, безнең әтиләр һәм бабайлар җирендә. Сез биләрне кыздырдыгыз инде. Афәрин. Һәм рәхмәт. Мин беләм, аңлыйм. Бу юлда җиңел түгел иде. Эссе иде, авыр иде. Ләкин бит моның кирәге бар иде. Әйдәгез әле, күзегезне ябыгыз. Бу искиткеч көннәрне исегезгә төшерегез. Бу бит могҗиза иде. Онытылмаслык мизгелләр хәзер сезнең күңелегездә. Янәшәгездә яңа дуслар. Һәм сезнең өчен тагын бер йорт һәр вакыт Батырда. Сезнең белән бик горурланам. Тик алга гына барыгыз. Ләкин исегездә тотыгыз. Агач тамырларына таянып тора. Кеше үткәнгә таянып, гүзәл киләчәкне барлыкка китерә. Хәтта безнең юллар айрылса да, Батыр сезнең, безнең өчен һәр вакыт йорт булып калачак. Чөнки без, сез, чиксез. Мин сине еллар аша табырмын. Синең Айгөл апа. Hey, Minji! И хыялый. Хыялый? Ә син беләсеңме нәрсә ул хыял? Юк. Хыял? Ул менә тот әле. Менә синең тезләреңнән алып баш очыңа кадәр ураучы. Әйе, ул мөмкинлекләр бирүче. Һәм хыял ул кайбер вакытта шундый шикләндерүче көч. Менә синең хыялың шунга ашырга теләсә, сиңа бары тик ачылырга гына кирәк. Ачылырга. Һәм беләсеңме тагын нәрсә? Һәм тирән итеп сулышаларга.
Я, нәрсе қарап тұрасыз? Біргелеп алайық. Yıldız taptı. Сигез тажыла. Яқты шундай һәм шын. Көчле. Яши анда өмет биреп кешеләр төрле төсле. Акыл һәм рух һәм тел генә түгел. Гаилә. Минем дуслар аш булсынга бергә булсын җавап бирә. Булсын бергә, булсын бердәм, булсын сәләт һәм без булыйк. Булмасак та без сәләт булсын. Ул яшәсен. Сәлкешләр килсен, әләмнәр күтәрелсен, шәмшикләр үтсен, апалар, абыйлар аларга өйрәтсен, бу мөхит мөгъҗиза, һәм син мөгъҗиза. Бу мөхит ул син, сәләт ул син, сәләт ул без. Сәлкеш, менә сиңа мизгел, аны саклый бел. Һәм ул мизгел, һәм ул дуслар аны саклар. Безнең сәләттә дуслар табылу әлбәттә бик күңелле. Һәм билгеле, ул аркадаш мәңгелек. Минекеләр дә монда бүген. Я, карагыз әле. 10 йылызды бәлки 11 без биләрдә барыбер. Без кайттык һәм калдык. Кемдер килде һәм китте, ә без кайттык һәм калдык. Сәлкеш, әйдаманыңны онытма. Ул ярата сине. Төнлә иртә кичен ул синең. Ә син аныкы. Туган булырга кирәкми таныклык. Мин була алмам әйдаман, мин була алмам ягадан, ләкин сез абыйлар, апалар, сез хәзер бар һәм бир аңа барысын. Акыл бир, рух бир, тел генә түгел. Мәхәббәт һәм күзәт. Ничек сәләт туа, ничек туа тулпар гайрәт, саба булга рухият. Раушан, азанкай, изгеләр, имәнкәй адымнар биләр. Җисем, батыр, манзара, осталар һәм кама. Рәхмәт, сәләт. Син өйрәттең, күрәсемне күрсәттең, сөйлисемне сөйләттең. Мин сәләттән. Һәм ул акыл, һәм рух, һәм тел генә түгел. Ул бер галәм. Ә без йолдызлар, якты шундый һәм шын, көчле. Кисәктә кием төрле төсле, бергә күрдек бу дөньяның 8 төсен. Форум тәмам, төшәр әлем, сәлкешләр аланнарга кайтып китәр, ләкин биләр ялгыз калмас. Калыр сезнең фикерләрдә, сүзләрдә, йөрәкләрдә бары бер теләк. Әйләнеп кайтсак иде тизрәк. Биләремә, сәләтемә, сәлкешемә рәхмәт. Сәләм, сәләт биләр форум! Күпме карасам да карап туймыйм, Идел буе кайнарына. Алар җитәкләшеп яланаяк, чыгар төсле иде ярына. Мин каратам сезне кардәшләрне, хөрмәт иткән кебек яратам. Шуңа күрә сезгә багышланган йөрәк җырларымны яңгыратам. Кайнарның килдә тирбәлүе, рәхәт бирә минең күңелгә. Белмим күпме туры килә икән, туган илем булып йөрергә. Баганалы юлдан күз алмыйча, моңсуланып тора имәннәр.
Үсмәри мәннәрне иркәләргә, нәзек биле җилләр килгәннәр. Бағаналы юлдан күз алмыйша, моңсуланып тора имәннәр. Үсмәри мәннәрне иркәләргә, нәзек биле җилләр килгәннәр. Мин кояшка таба, тамга таба, яшүрәмә таба юлалап. Гөлләр арасына үләнәргә, үзәнәргә кереп югалам. Әгәр сездән арып еракларга, алып китә калсы юлларым. Кайын шаулавында ишетермен, туган җирнең үлмәс җырларын. Туган көнең белән сәләт биләр форум! Exactly what you did. You really know until you try. We're so ahead of it. Got this. Это наша банда, запоминай момент. Естественно, вас. Набьем, мы тут говорим. Мы типа грибы. Мы типа грибы. Swish, swish, bish. Another one in the basket. Can't touch this. Another one in the casket. Another one in the basket. I'm not your toy. Not your toy. You stupid boy. Stupid boy. I'll take you down now. Make you watch me. Dancing with my dolls on the motherfucker beat. Boom, ba boom, ba boom, boom, ba boom, ba boom, boom. Boom, ba boom, ba boom, boom, ba boom, ba boom, boom. It's time to get lit.
Үткәннәргә үкенергә син ашыкма. Киләчәккә максат куеп барган чакта туй мизгелне. Бу көн бүген. Һәм хуҗасы аның булырсың син сәл кешем. Син ашасаң, мин тук. Син сөенсәң, мин шат. Әгәр җиңсәң горур, җиңелсәң булыйк сабыр, бердәм, гаиләм, сизәм синдә галәм, көчле, нурлы дуслык. Син кайтаваз минем бу җирләргә, еллар аша һәм мәңгегә. Кайтыр өчен биләремә кирәк канат. Канат биргән аланыма дәшәм кабат. Мин сине еллар аша табармын. Синең Гөлүсә апаң. Тукта, мин әзер түгел идем бит. Әйдә тагын бер тапкыр. Хәзер. Yok. Мизгел ул бер генә. Кадерен белеп калырга кирәк. Мин аңладым. Вакыт бер дә туктамый. Һәм тормыш биргән бар мөмкинлекләрне дә тотып өлгерергә кирәк. Әйе. Әйдә уйныйбыз. Йом күзеңне. Нәрсәгә ул? Соң мөмкинлекләрне, мизгелләрне тотырбыз. Әйдә, шап! Синең күзләреңә карап кабат янам, хыял утларында канатларны кагам. Синең күзләреңә карап кабат янам, хыял утларында канатларны кагам. Күккә очарга күңелем ашкына, ләкин канатлар минем яраланган. Синең күзләреңә карап кабат янам, хыял утларында канатларны кагам. Күккә очарга күңелем ашкына, ләкин канатлар минем яраланган. Әйтче миңа, кем син, күңелем түзми, яратуны инде күптәннән мин белмим. Тәүге хисләрне ничек кайтарырга, язлар килерләр, ләкин мин теләмим. Нигә ярым дәшми җаным, нәрсә тели җавап эзлим. Синең күзләреңә карап кабат янам, хыял утларында канатларны кагам. Синең күзләреңә карап кабат янам, хыял утларында канатларны кагам. Күккә очарга күңелем ашкына. Тормышкым килә ул да китә. Беркем булмас яныңда тормашу. Бер үзен син түгел, кешеләр бит дөнья, һәм шул кешеләрме алар? Тикшермичә калма, әгәр югасаң, кил инде яныма. Кил инде яныма. Беркемнән син курыкма, әйдә. Җырлыйк бергә. Бір қойшан сен ұнытмайды Шан өзіңе Келенді яныма Әгер алдында ешіклер ябылалар Шул ук вақытта башқалар ашылалар Бір юнәлішке генә қарама Әйдә отла туктама Бар инде син алга Туры юлнама турам югалтма Кил инде яныма Үз кешеңнән кояшым курыкма Кил инде яныма
Сәлем, сәлкішім. Башта шушы урынны сайлап, җәйне шушында уздырганың өчен рәхмәт белдерәсем килә. Смена турындагы истәлекләр сине салкын кышта җылытсын. Урынны кешеләр бизи. Һәм син тулпарның бер өлеше булуыңа шатмын. Күзләрең утта янып торсын. Үз-үзеңә тугры булып калып, үз хыялларыңа ияр. Ә тулпар тирә-юньдә яктылык юк кебек тулганда маяк булыр. Синең әйгеле паң. Кайда инде бу бала? Кайда йөрмикән? Илүзә, тор инде. Бөтен нәрсәне йоклап каласың бит тагын. Илүзә, төш күрдеңме әллә тагын? Нәрсә? Раил абый. Әйе. Төш күрдем. Хәзер җыйнам. Хәзер. Илүзә. Нем әйберләрне куям икән. Илүзә. Хәзер. Илүзә, син кайда? Раил абый, мин барысын да аңладым. Бүтән сәяхәтләр алар дөрес юлларга илтәләр. Мин моңа ышанам. Сәяхәттәге иң төп нәрсә, иң мөһиме янымда кешеләр булу. Туганнар, гаилә, дуслар. Нәкъ менә алар синең сәяхәттә илһам һәм этәргеч булып торалар. Нәкъ менә алар юлымны рәхәтрәк һәм җиңелрәк итәләр. Ирек ул потенциалны үстереп, иркен яшәргә ярдәм итүче күңел тавышы. Безнең барыбызда да күктәге йолдызлар сыман юлыбызны яктыртучы хыялларыбыз бар. Һәр мизгелне тоеп яшәгез. Дусларыгызны кадерләгез. Һәм башка ниндидер сез мизгелләрне кире тота алмыйсыз. Шуңа күрә һәр мизгелен кадерен белеп, аннан ләззәт алып яшә. Мин сине еллар аша табырмын. Вакыт узу белән нигез булып торучы Раушан меңләгән кеше өчен беренче алан булып калачак. Беренче сәләт адымнары, беренче һәм гомергә иң якын сәләт дуслары, беренче җиңүләр һәм җиңелүләр. Күпме еллар үтсә дә, сиңа кайтасы гына түгел. Ә үземнең хәзерге вакытта булуым өчен, дөрес юлда барган өчен, үсеш өчен рәхмәт әйтәсе килә. Якты хатирәләр, йөземдә елмаю, күземдә күз яшьләре. Тәнемдә җылылык Раушан белән бәйле. Сәлкешем, ябалак күзләре сиңа юлны күрсәтер. Ябалак канатлары җылылык биреп, үзенә якын итер. Ә аның тавышы дөрес җавап табырга булышыр. Сәләтнең беренче адымнары, тарихы монда башланган Раушан, сез яңа буын сәлкешләре аның дәвамчылары. Беренче, чын, үткен һәм зирәк. Бер сүзле, якын, ихлас һәм ачык. Ул сез. Ул Раушан. Сезнең әйгеле апагыз. Мин сине еллар аша табам. Мин сине еллар аша табам. Мин сине Яшьлек җыр булып бик иркен агыла, гүзәллек күзләрдә кабына. Минем алтын сәлкешем, бик кадерле кешем. Сине киртәсез галәм көтә, үз йолдызың табылыр беләм. Минем алтын сәлкешем, бик кадерле кешем. Кире әйләнеп китсә дә бөтен дөнья, аларыңда җәелсә куркыныч киң дәрья.
Киртәләрне алалмыйсың дисә башкалар, балам сиңа ышанам. Якты кояш сүнсә дә, ярты көч югалса да, яман сүзгә карама, башкалар сынылса да, ни булмасың син барыбер үзең булып кал, балам сиңа ышанам. Һәр көн сынаулап җибәрә безгә тормыш, әллә кая алып китә сагышлы агыш. Ә мин елмаям, чөнки сиңа карыйм. Синең карашында мин балачагымны күрәм, синең белән эчемдәге биремнәрне шишәм. Кил яныма, бер яратып кочаклыйм. Син кояш урынына шуны бел, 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 нурларыңны кайтырма, иркен көл, көл, көл. Балыклардан курыкма, сине җиңә алмыйдым. Балкырга дип бирелгән бу уенда һәрбер гади икән. Башкалар моңа ышанмаслар, тик абый апамын да бер кайчан да ялгышмаслар. Балам иркен елмаеп бул һәм үз-үзең бул. Кире әйләнеп китсә дә бөтен дөнья, алларыңда җәелсә куркыныч күтәргә. Киртәләрне алалмыйсың дисә башкалар, балам сиңа ышанам. Якты кояш сүнсә дә, ярты көч югалса да, яман сүзгә карама, башкалар сынылса да, ни булмасың син барыбер үзең булып кал, балам сиңа ышанам. Онытыла мәшәкатьләр шымтыра туктап, синең яшәгәндә тик сине уйлап, ихласлы бәхетем йөрәгемә бар. Кишләрем бушка түгел, мәгънәсез булмый язлар. Телеграмда супермен дип язылып калсам, мин элемтәдә тик чакырып ал. Син кояш урынына шуны бел, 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 нурларыңны качырма, иркен көл, көл, көл. Балыклардан курыкма, сине җиңә алмыйдым. Балкырга дип бирелгән бу уенда һәрбер гади икән. Башкалар моңа ышанмаслар, тик абый апамын да бер кайчан да ялгышмаслар. Балам иркен елмаеп бул һәм үз-үзең бул. Кире әйләнеп китсә дә бөтен дөнья, алларыңда җәелсә куркыныч киң дәрья. Киртәләрне алалмыйсың дисә башкалар, балам сиңа ышанам. Якты кояш сүнсә дә, ярты көч югалса да, яман сүзгә карама, башкалар сынылса да, ни булмасың син барыбер үзең булып кал, балам сиңа ышанам. Якты кояш сүнсә дә, ярты көч югалса да, яман сүзгә карама, башкалар сынылса да, ни булмасың син барыбер үзең булып кал, балам сиңа ышанам. Мин сине еллар аша табырмын дигән иҗади концерт тәмам. Ләкин китәргә ашыкмагыз. Чөнки нәкъ менә хәзер бу сәхнәдә кечкенә генә сезнең өчен сюрприз булачак. Бу сюрприз әзерләнеп торганда, әйдәгез экраннарга карыйк. Анда шулай ук истәлекле, матур мизгелләр булачак. Безнең медиа үзәгеннән сезнең өчен бүләк карыйбыз.
Әлеге форум шыннан да шаккатыра. Биредә оештыручылар һәм балаларның саны 1000-ннан артып китте. Һәм бу шыннан да сәләтнең үсенә тагын бер мисал булып тора. Сәләт Бейләр форум ул сәләтнең йөрәге. Монда без үзебезне бәхетле итеп хис итәбез. Монда без ел сайын әйләнеп кайтабыз. Үз сәләтемне чыпшынлап ашалдым да, төшерү сәләтен, режиссерлык сәләтен иң беренче адымнар монда булды. Очрашкан кешеләр, мәхәббәтемне табу һәм аның белән гаилә кору, менә бу йогынтылар барысы да менә сәләт кысаларында чынга аша башлады. Сәләт һәрбер кешенең тормышында бик зур эз калдыра дип уйлыйм. Шәхес буларак формулашына зур йогынты ясый. Гомумән менә бүгенгемә нигез нәкъ менә шулай сәләттә нигез салындыр дип уйлыйм мин. Миңа сәләттә бик ашы. Үскәч мин сәләткәч булам. Монда кайткан сайын син үзеңне үзенчә тоя башлыйсың. Сәләт мөхите матур гына үсә, 30 ел, 30 яшь, ул менә зур һәм матур сәләт күренешенең башы гына. Яшасын сәләт. Үзем өчен иң көтеп алынганы ул нәкъ менә аланнарның тәкъдим итү. Син үзеңне тулайы бер алан булып хис итәсең һәм бөтен җаныңны, тәнеңне нәкъ менә үзеңнең командаңа бирәсең.